Вәгиз абыйның әнисе сөйләп калдырганча, күп балалы гаиләдә дөньяга килгән Вәгиз сөт тешләре белән туа. Сынамышларга караганда мондый сабыйлар бик бәхетле һәм зур сәләткә ия булалар. Шуннан да Вәгиз күп кырлы талант. Ул кичә яшьтән үк җыр һәм рәсем сәнгате белән кызыксына башлый. Студент елларында самбо, гимнастика, футбол, волейбол да стәле. Бәхеткә килгәндә исә Ходай аңа анда кызганмаган. Яраткан эше, сөйгән хатыны, 2 баласы, оныклары бар. Саулыгымда зарланырлык түгел ди 70 яшьлек хезмәт ветераны. Мен аяны 1-нче класстан ук менә шу тойгылар уянгандыр инде. Минем янәшә бала, минем белән утыручы Мавыга иде, рәсем төшерү белән. Дидеме, аны өйрәткәннәр аның олы абыйлары, ә минем бу олы абыйлардан художниклар юк иде. Менә анага карап, карыйм да яхшы төшерәм, әйтәм. Шуннан, видимо, төшереп киттем ахырында шунда. Ул еллардагыча шын егетләр сыман Вәгиз абый да тормышның бөтен баскычларын уза. Мәктәптән соң институт тәмамлый, Совет армиясендә хезмәт итеп кайта, укытучылык итә. Шул елларда авылдашы укытучы Розалиягә өйләнә. Киевгә чыкканчы да аның художник икәнен белә идем. Ул вакытта да рәсемнәре ошый иде, карый идем. Бөтен футболкалары краскада. Шусы шамай. Миңа аны юып бетерергә кирәк. Балалар кичә яшьтән үк әтиләренең гел рәсем ясавын күреп үсәләр дә аның юлын сайламый. Берсе юрист, икенчесе фармацевт. Шулай да буяулар белән эшләү алар өчен чит ят түгел. Кружокка безне җиртте, художественный. Да җирдек, мин җирдем, абый, наверное, әзрәк җирдедер, мин күбрәк җирдем. Һаман рәсем төшерәбез. Менә без әтине ничек беләбез, ул һаман рәсем төшерә безнең. Идә булса да, эштә булса да, балык тотырга барсак да. Еллар дәвамында укытучылык итү, рәсем ясау сәнгатенә яшьләрне җәлеп итү эшсез узмаган. Бүген бу эш белән аның 200-гә якын укучысы шөгыльләнә. Оригинальный портрет. Не такие, как привыкли, чисто фотографический портрет. Каким-нибудь стилем. Он трудяга, работяга, он день и ночь работает, занимается, совершенствуется. И, конечно, это настоящий праздник видеть его работы, смотреть, любоваться. Шуннан да Вәгиз абый таңгысыз җан. Ул кайберәүләр сыман өйдә утырып, тәрәзәдән карап эшләүче рәссам түгел. Ул табигатькә чыга, кеше белән аралаша, сәяхәт итә. Әле яңа гына Кырымнан кайткан. Менә бу безнең инде Бакчи сарайының бер урамы. Урамы менә монда мине уже басып, менә шу күренешне күреп төшергән рәсем. Диңгез рәсемнәре инде тоже шул Кырым рәсемнәре. Менә бу минем рәсемнәремдә Крымская весна дип атала инде. Штормны мен беренче мәртәбә күрдем. Шторм күргәнем юк иде. Күргәзмә залларына куелган картиналарга игътибар итсәк, Вәгиз абыйның күп кырлы рәссам икәненә тагын бер кат инанасың. Анда диңгез дә, табигать дә, кеше портретлары да байтак. Менә бу Вәгиз абыйның яшьлек дусты Минзәки портреты. 5-6 кат барып утырдым айларына, төшерде, аннан выставкаларга алып бирәләр. Чуашстанда татар рәссамнары байтак. Аларны халыкка таныту, күргәзмәләрен оештыру белән зак еллардан бирле җирле татар милли мәдәни автономиясе шөгыльләнә. Аннан соң Митхат безнең бар Шакиров. Аннан соң аның Вәгиз абыйның укучысы Басиров Илгизер. Без аны менә үткән атнада кичкенә генә выставка ясады безнең Декоровесникта, мастер-класс күрсәтте балаларга. Хәйдәр Сафиуллин белдергәнчә, киләсе елда Вәгиз Камалдиевның шәхси күргәзмәләрен якын тирәдәге төбәкләрдә дә оештырырга уйлыйлар. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.